Хөрмәтле дуслар, мин Лаеш районының бер авылында. Менә бу йортта күренекле драматург, татар язучысы, Габдулла Тукай премиясе лауреаты Рөстәм Мингалимның кызы Айсылу яши. Айсылу ул визажист, татар телевидениесендә күп еллар эшләде. Бүгенге көндә ул бер үзе җиде бала тәрбияли. Балалар йортыннан алты бала алган. Ничек яшиләр икән? Исәнме, Айсылу? Айсылу, менә шушы йортта яшәп ятасың инде. Йорт менә безнең этебез инде шунда яшәп ятабыз. Әйтәләр, син, Айсылу, Казаннан авылга күчеп киткәнсең. Рәхәтләнеп тавыклар тотасың, җанварлар асрыйсың дип дөресме ул? Минем бар иде тавыклар да, норкалар да бар иде. Хәзер алар юк, потому что кыш җитте. Вот, ну, норкаларны бирдем кире. Теге опасные, оказывается, они хищные животные. Монда яшибез. Ничек инде менә Казан кызы модница дип, визажист булып эшләгән, син э, йолдызлар белән эшләгән, әле бит җырчы да, скрипкада да уйныйсың. Ничек авылга килеп эләгергә булдың? Кыен түгелме? Кыен Авылда түгел. яшәве ирсез килеш. Кыен түгел, миңа балалар во всем помогают. Бала күп булгач, шулай инде китәсең, авылга да китәсең. Әйдә, керик, керик. Салкын. Минем бөтен балалар өйдә почти. Только Аймир да юк, а, Данил ул Сочида яши, а остальные все здесь. Фагиля, мин урысча да, татарча да сөйлим, димме? Әйе, әйе. Так, дети, все выходим сюда, поздоровайтесь. Исәнмесез? Тимофей улым килде. Исәнмесез? Султан, Султан кил әле. Султан, менә минем улым Султан. Солтанмы, Султанмы? Султан. Солтан, Солтан, сиңа ничә яшь? Сколько тебе лет? 14. 14. 14. 11. 11. 11. 13. 13 яшь. Менә Фагилә. Менә иртүк без уянабыз инде, әйме? Мин чәйләр куеп, балалар торалар да, ботка пешерепме шунда, яичницамы, они мне во всем помогают. Менә хәзер без пешерәбез кашу из тыквы дигән. Ул вообще очень легко варится. Вот анда кирәк тыква булса инде, рис булса, изюм булса, все, больше ничего не нужно. Айсылу, әле сезнең Юлиана исемле кызыгыз да бар. Юлиана ул укый Бөгелмәдә, шунда укый. Вот поварга, поварга. Вот аның апасы ул. Менә ике кыз, апасы. Әйт әле, Айсылу, авыр түгелме? Беләсеңме, Фагилә, авыр дип мин аны уйламыйм, потому что шуны уйлый башласам, балалар да алмас идем. Мин э, кеше, конечно, уйларга тиеш, но в первую очередь, гафу итәм, мин урысча да сөйлим, татарча да сөйлим. Менә мин детдомда эшләгәндә балаларны барыбер аларга алар алар өчен җан бирәсең бит инде, привыкаешь к ним. Вот, и уже не понимаешь разницу, син эштәме, өйдәме. И вот этих детей всегда хочется при... домой уже взять, то есть всегда хочется быть рядом с ними. Мне самое главное, султан сказал, можно, и все, я бы всех собрала, я бы еще 100 детей взяла бы, но их надо всех вырастить. Их Ә нигә син, Айсылу, телевидениедән киттең? Син бит бик э, шундый э, йолдызлар белән генә эшләүче, җырлый да торган, скрипкада уйный торган, Мин хәзер дә интеллигент скрипкада гаиләдә уйныйм, туып хәзер дә- үскән. Әйе, хәзер дә Ханым. җырлыйм. Фагиля, менә дөньяда була шундый Моментлар моментлар, әйе, когда что-то хочется изменить, переоценка ценностей дигән инде сүз бар, әйме? Вот, и мин телевидениедә эшләгәндә, я чувствовала, что я уже иссякла. Я захотела свою любовь и свою жизнь посвятить детям, сиротам. Ничә яшь иде сиңа анда? Миңа 26 яшьләр булгандыр. Син балаларны кияүдә вакытта алдыңмы? Юк, мин кияүгә чыкмаган идем. Мин, мине әтием Рөстәм, Рөстәм Мингалимин дәйме, телевидениегә китерде, таныштырды. Миңа 16 яшь иде. Вот мин шунда бик миңа ошады, теге, ну, эшләп калдым инде, әйме. Вот, Аллага шөкер, музыкаль редакциядә эшләдем, Эмиль Александрович Кучеров белән эшләдем мин. Шундый, шундый знаменитый кешеләрне күрдем. Мин бик шат. Мин элек гел уйлыйдыр идем, минем бала булса, только кыз була дип. Гел шулай уйлыйдыр идем, әйме. И в итоге минем үз менә Амир булды беренче, аннары Султан туды. Ул исән бала булмады, булмаган иде. Аның гидроцефалия головного мозга был, правое полушарие у него, там была вода. Минем теге вакытта бер машина бар иде, вот единственное Ака инде, әйме, золотого цвета, как сейчас я помню. Мин аны саттым, потому что нужно было лечить ребенка. Вот, и ну все, и вот так вот лечились Ул мы. баланы син ул вакытта бит менә синең йортың юк иде. Казанда әниең янына алып кайттыңмы? Мин Казанда яшидем, әйе, әнием белән яшидем мин. Вот. Әнием, конечно, ул Гаҗәпләндем. каршы иде. Каршы килде. Каршы иде, әйе. Он человек огонь. Ул минем шикелле. Без шундый ошашканбыз, әйме, Султан. Әмир хәзер кайда? Әмир хәзер Казанда, ул уже эшли. Ничә яшендә? Подрабатывает. И 18 было ему. 18 было, ул техникумны, конечно, бетермәде, но сейчас вот ищет, куда будет поступать. Он ушел из техникума, раньше техникум учился он. Вот, и хәзер эшли. Ну, так всегда эшли инде. Ә калган балаларны кайчан алдың? Вот, аннары минем Султан туды. Үзегезнең. Әйе, Султан Кияүгә туды. ничек чыктың? Син Кияүгә менә мин сразу теге өч ай үтмәде дә мин, беләсең, познакомилась как раз с Эдуардом, своим бывшим, ой, ну да, бывшим мужем инде, әйме. Вот. А у меня как раз я придумала Амирга отчество Эдуардович. Ничек башка керде бу, белмим. И как раз Эдик дигән менә егет белән таныштым да, и сразу мы как-то с ним вот сошлись. Я не могу сказать, что у нас была большая любовь. Сезне әйтәләр, Эдикка бер көн очрашканнан соң кияүгә чыккан дип, бу дөресме? Юк. Бер көн без очраштык, ул миңа, ул күрде, ничек миңа авыр дип. Ул әйтте, әйдә, попробуем вместе жить, ди. Он как раз квартиру снимал. Вот, у него есть квартира, но он с мамой не хотел просто жить. Вот, и он мне говорит, вот сейчас платить не надо. Или, значит, мы можем, значит, вместе сойтись, я буду помогать тебе с ребенком, буду помогать по хозяйству. И я согласилась, потому что, беләсеңме, мне действительно было очень тяжело тогда, в то время, да, очень тяжело. Мин гел эшли идем, мин хәзер дә гел эшлим. Но теге вакытта еще не была готова. Это же большая все равно ответственность, да, ребенок маленький, очень много, и авыру бала иде. Очень много времени ушло, очень много лекарств покупать надо было. Ул миңа бик нык булышты, менә бу Эдуард. Аңа бик зур рәхмәт. Мы до сих пор встречаемся, мы общаемся, то есть как вот друзья общаемся. Ә сез Ну, башка балаларны, Вместе не живем, конечно. башка балаларны гаиләдә менә ир белән торганда алдыңмы, әллә Юк. аерылышкачмы? Юк, мы долго не жили вместе. Когда быстро знакомишься, быстро сходишься, очень быстро расходишься. Бу йортны мин сатып алдым үзем. Ул монда только фундамент бар иде. Фундамент и стены. Вот. Как раз коронавирус вакытында менә 2 ел үтте инде, әйме? Үзем төзедем. Ул бик бик ерак, конечно, мин берәрсе әйтмим. Вот, менә монда хәзер яшибез, но Фагилә без, конечно, моннан күчәргә уйлыйбыз. Алла бирсә, ближе к городу, хәзер, потому что минем отчим үлгәч, әнием бик теге авыр хәлдә, за ней смотреть надо. Моя задача быть другом. То есть иптәш булсам, менә алар мине теге тыңлар дип инде прислушиваются. То есть берәрсе проблема булса, без гел сөйләшәбез. Менә рәхәтләнеп, мин свои проблемы рассказываю. Мин особенно Таисиягә инде постоянно советуюсь. Я уже ей иногда надоедаю своими вопросами, но она меня терпит, молчит и говорит: мама, мама, ты мне надоела, ты меня уже спрашивала об этом 150 раз. Но миңа рәхәт, потому что кеше бар. Менә мин сөйләшәм алар белән, теге сораулар бирәм, алар миңа әйтәләр инде, әйме, мама, так, так. Они о своих бедах рассказывают. Ну, конечно, бывает так, что иногда я теге, ну, орышам инде, барыбер воспитываю. Так, балалар, давайте вместе кашу сварим. Она очень быстро, легко варится. А где тыква? Тыква уже тут порезанная, все. Я приготовила. Так, вот смотри, сейчас, значит, Таисия, ты берешь ложку и помешиваешь ее, постоянно помешиваешь, чтобы, да, чтобы она не подгорела, все. Давай. Ага, иди сюда. Все, держи. Султан у нас в комнате, да? Ой, да компьютер, да. Менә, Фагилә, мин бу минем кызлар белән как раз, да, минем бит фестиваль, үземнең фестиваль проект «Поверь в себя» дигән. Как раз с детьми-сиротами, с инвалидами, с приемными семьями я организовываю фестивали. Вот өченче фестивальдә нас и Ларионова поддержала, инде, но это разовая, да, поддержка, именно мы провели, спасибо ей огромнейшее. Лаишский район очень поддержал, глава Лаишского района Ильдус Фатихович поддержал. Вот. Но у нас, конечно, нет спонсоров, то есть я своими силами это все. Бывает разное, бывает и кредитка да батам инде, ну, чтобы все на подарки детям надо дарить. Ульяны всегда выступаем, она поет на татарском языке, хотя, значит, ее родители из Чувашии, вот, но ул татарча белми, но җырларны бик оста өйрәнә. Я люблю выступать на сцене, и мы с Таисией начали с... Ну, она меня начала учить наращивать волосы. Я пришла в детский дом Приволжского района, город Казань, и на тот момент мама работала у нас музыкальным руководителем, и у нас было с мамой первое занятие, и мы тогда близко познакомились и начали общаться. Я вот увлекаюсь футболом, хочу в будущем стать футболистом. Мама у меня добрая. Когда мама дома, у нас все хорошо. Айсылу, ирең белән аерылышуны ничек кичердең? Нигә сез аерылыштыгыз? Фаиля, жизнь такая сложная, как говорится, без туры килмәдек просто. Без бер-беребезне аңламадык, аңламадык. Мин бик творческий кеше. Ул миңа гел әйтә иде, йырлама, синең тавышың юк. Уйнама скрипкада, минем башым авырта. Занимайся делом, иди вон в бухгалтера, иди учись там на кого-то. То есть ул бик приземистый кеше иде. Ну, реальный кеше. А мин творческий, мин үз балаларыма тоже стараюсь прививать творчество. Вот мин Даниил Чижевский, вот ты суперга, мы же дошли до финала, вот с Киркоровым он выступал. Это воспитанник детского дома, где я работала. Вот, и мы столько занимались ими, и это Мәскәүгә барып, ул до финала дошел, Аллага шөкер. То есть я видел, мои труды не напрасно были. Ульяна да йырлый хәзер. Остальным я тоже, не у все, это не значит, что у всех, все должны петь, нет. Кто-то, я кому-то учу макияж делать, кого-то я учу, даю знания прически делать. Вот, я считаю, что каждый ребенок, он талантлив по-своему, и нельзя этот талант убивать на корню, нельзя уничтожать. Поэтому мне, конечно, нужен был другой немножко человек. Ну, хотя вот он очень хороший. Я хочу Депрессия булдымы аерылышкач? Депрессиягә бирелдеңме? Депрессия минем булмады, минем балаларым бар. И мин бик көчле кеше. Вообще, у меня стержень очень такой. Ә нигә сиңа алайса тагын балалар алырга? Ике бала җитмәдеме сиңа? Минем ике бала не то что җитмәде, бер бала да җитә. Но моя нерастраченная энергия, моя нерастраченная любовь, я хочу ее кому-то дать. И я знаю, что я могу, хоть я 20 детей возьму, я знаю, что я свою энергию, свою любовь могу дать, могу воспитать. Только пока немножко вот жизненная ситуация сложная в стране вообще, да, в связи с кризисом, вот, шуңа күрә, пока вот, пока сложно. Ну, возможно. Айсылу, тагын кияүгә чыгар идеңме? Туры, менә кеше туры килсә, чыгар идем, почему нет? Главное, чтобы понимал меня, вот, и главное, чтобы детей любил. Сиңа ничә яшь, Балаларны Айсылу? яратса, балалар яратса, то можно, почему нет? Ничә яшь сиңа? Миңа 51 яшь. Карт инде. Әгәр дә синең белән танышырга теләүче булса, менә минем тапшыру аша синең мөмкинме? Телефонны бирергә. Мөмкин. Рәхмәт. Күңелемдә нурлар, дәртле моңнар. Йөрәгемне дөрес аңлата. Гомер язым шау чәчәктә әле. Сөйгән ярым, кил син. соңлама. Яфрак ул безләр, җитте көзләр. Мәхәббәт ул көздә сынала. Көзләрдә дә язлар кабатлана. Сөйгән ярым, соңлама, соңлама. Яфрак ул безләр, җитте көзләр. Мәхәббәт ул көздә сынала. Көзләрдә дә язлар кабатлана. Сөйгән ярым, соңлама, соңлама. Менә минем әтием Рөстәм, Рөстәм Миңгалим. Менә бу мин инде. Кара чәчле, бу әнием. Ә син балаларга алар турында сөйлисеңме? Сөйлим. Сөйлим. Әниемне, әтием үлде инде, конечно. Әниемне балалар беләләр, без еш кына барабыз. Менә хәзер минем отчим да үлде. Бүген 16 көн. Очень тяжелая ситуация у нас в семье. Вот, он наша поддержка была, он наша опора была. Вот сейчас его тоже не стало. Поэтому тяжело, конечно. Менә минем Әмирчигем менә шундый бәләкәй иде менә алганда. Менә шундый бәләкәй бала иде. Аида менә минем әтиемнең менә когда он как раз еще был студентом, имя остались рукописи. Вот это его почерк. Сез гаиләдә татарча сөйләшә идегезме, Айсылу? Татарча. Без гел татарча сөйләшә идек, но минем бит әнием белән әтием аларның, ну, судьба разошлась, то есть они разошлись, да, судьба у них в разные стороны нас развела. Вот, и шуңа күрә, конечно, татарский язык мы не всегда говорили, потому что безнең дә отчим да шундый әйбәт кеше, ул, беләсезме, ашаганда Аллаһ әкбәр дип әйтәдер. Но ул с Украины, әйме, из Украины. Даже мой родной папа, с ним дружили. Ул еш безгә кунакка киләдер. Вот, Виктор Тимофеевич, такой вы молодец, дип менә шулай сөйләшәдер. Вместе на рыбалку они ходили. Даже менә ул бит минем отчим военнослужащий был, әйме. Без Дальний Востокка киткәндә, вот просто его отправили как военного летчика на Дальний Восток. Минем әтием Рөстәм Мигалин безгә кунакка килде и күпме? 4 ай бездә яшәде. Менә Айсылу, дружили. Ә менә Син. син гаиләдә балаларны кайсы традицияләрдә тәрбияләргә тырышасың? Татар традицияләрендәме, әллә урыс традициясе беләнме? Юк, безнең мин үзем хәзер вот получаю второе высшее образование, я учусь в Исламском университете на факультете журналистика. Субханалла. Я пошла поздно, то есть я сейчас только на втором курсе, я пошла для себя. Чтобы менә дин дигән сүз ул бик шундый кто верой живет, тому Бог дает, как говорится, имя. Вера должна быть обязательно в человеке. Я не заставляю своих детей намаз укыгыз дип әйтмим. Но я все равно стараюсь. Вот у кого какая вера есть, пусть она остается. Но я стараюсь, чтобы дети, пусть, пусть русские, татары, ну, Ульяночка не татар, татар кызы. Намаз укысын дип сорадым, укыйм диде. Өйрәт, укыйм диде. Менә минем абыем Ринат абый, Ринат Ибрагимов, ул Мәскәүдә яши, ул намазга басты. Света да хатын намаз укый. Балалар да шундый. Җырчы сезгә үзе шалтыратып хәлегезне беләме, ярдәм итәме? Әйе. Ул ярдәм, юк, ярдәм итә дип, ярдәм итми, аның үзләре хәл. Үзләренең күп бала. Баласы да бик күп. Аллага шөкер, и аларны бит үстерергә кирәк. Әйме, Светочка да шундый, шундый әйбәт. Менә без кунакта булдык. Ринат Ибраһимовларда кунакта булганыгыз бармы? Әйе, менә җәй, җәйдә булдык инде. Августта что ли, когда мы там были, вот Султан белән бардык, ике атна яшәдек, шундый, шундый безне каршы алдылар, субханалла. Аларның тавыклары да, кәҗәләре дә, шундый матур йортлары, әйме, такая территория, шикар үрдәкләре, кем генә юк, мире животных шикелле. Что храним? Все, что у нас производится в хозяйстве, это А именно? огурцы, помидоры, Это все растет свое. Всё, ну да, конечно. Так. Затем всевозможное варенье. Мы душой отдохнули. И прям вот по-родственному он нас встретил очень хорошо. Үзләре кунакка кайтырга җыенмыймы соң монда? Белмим шул, ну хәзер такая опасное время, коронавируслар, мне кажется, нет, наверное. Нет, пока нет. Айсылу, хәзергесе вакытта бала табарга да куркалар бит. Күп парлар бала тудырырга да куркалар. Әй, шул. Ә син менә шушындый батыр йөрәкле кызыбыз Айсылу. Җиде бала тәрбиялисең. Әйт әле киңәшләреңне, үзеңнең нәсихәтеңне. Бала алырга кирәк микән? Это палка о двух концах. Кемдер инде бережет свои нервы, не берет детей. И вообще даже своих не рожает детей, да? Вот. А кто-то берет, и есть ради чего жить. Я считаю так, что зачем жизнь без детей прожитая, это смысл нет в этой жизни. Вот. Зачем жить, если не давать свое тепло и любовь? Для чего жить тогда?